أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram musulmon qardoshlar. Ma'lum bo'lgancha, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizga turmushning har bir ilkasida da o'rnak bo'lib turadi. Ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning kishi bo'luvi, umuman payg'ambarlarning kishi bo'luvida naq mana shu hikmat yotadi. Ulardan o'rnak olar uchun. Мәсәлән, күп кенә очракта мөселманнар әйтеп куялар, ул бит пәйгамбәр. Ул аны эшли алган, бездән булмас инде. Әмма пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям пәйгамбәр генә түгел, кешелекле булып кала торган. Һәм шуңа күрә инде кешелекле булган килеш, ул безгә кешелек ягыннан да үрнәк булып тора. Менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның безгә ризык ягыннан биргән киңәшләрен карап үтигәле. Ни өчен дигәндә, чөнки белгәнебезчә, тормыш хәзер инде Аллаһка шөкер, ләкеге кебек түгел, ачлыктан интекмибез. Ашарга ризыкларыбыз бар, әмма шушы ризык булган дәврдә ризыкны ашауның тәртибе югалды. Яки ул әз ашала, яки ул күп ашала, яки ул дөрес ризык түгел, яки без гомумән ризыкка дөрес карамыйбыз. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям турында сөйләгәндә, күп очракта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның аш булганын күрәбез. Мәсәлән, аның хатыннары әйтә, безнең өебездә 3 ай буе ут янмый иде ди. Ягъни учак кабызмый идек ди. Димәк, аның өендә 3 ай буе җылы ризык булмаган. Шулай ук пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ниндидер амбарлар тутырып, ул вакытта инде холодильниклар булмаган, ризыкны айлар буена, еллар буена җыеп ята торганда булмаган. Шулай ук пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әйткән шундый бер хадисе бар. Аның янына табиблар килә. Һәм табиблар килгәч аңа әйтәләр: "Эй Расулаллаһ, без табиблар, без сине һәм синең сахабаларыңны давалый алабыз" диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Безгә табиблар кирәкми, без авырмыйбыз" ди. Бу табиблар инде бераз гаҗәпләнеп калалар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Без шундый халык ди. Без бер вакытта да ашыйсы килмичә ашарга утырмыйбыз һәм ашаганда туйганча ашамыйбыз" ди. Менә шушы алтын кагыйдәне безгә исебездә калдырырга кирәк ашаган вакытта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы әйткән сүзләрен: "Ашыйсың килмәсә, ашарга утырма." Чөнки без бит кайчагында вакыт җитте дип ашыйбыз. Яки стәл янына китеп барганда берәр нәрсә каптырыйм әле дибез. Яки килеп холодильникны ачабыз да берәр нәрсә тәмле әйбер юк микән дибез. Үзебезнең ашыйсы килми. Менә бу алтын кагыйдә. Икенче бер хадисендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ашау гомерне кыскарта" ди. Ягъни кеше күбрәк ашаган саен аның гомере кыскарак була. Шуңа күрә дә узак яшисегез килсә, азрак ашагыз ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук инде ашауны әзрәк булдыру, ашауны киметү авыруны дәвалый икән. Мәсәлән, игътибар иткәнегез бармы? Авырып, температура күтәрелсә, яки тагын берәр җиребез авыртып китсә, безнең аппетит кими. Ягъни ашыйсы килми башлый. Бу нәрсә дигән сүз? Организм ашауны баш тарта. Ашаудан баш тарта. Нәрсәгә? Ашамаган хәлдә ул үз-үзен дәвалый. Әгәр син көчләп үз-үзеңне ашата башласаң, дәвалау бетә. Мәсәлән, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Авыру кешене көчләп ашатмагыз, аны Аллаһы Тәгалә туендыра һәм эчертә" ди. Димәк, аша, сиңа кирәк дип ашатуларны читкә куеп торырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу ашауны киметергә кирәк дигән нәрсә аңлашыла. Ләкин бит ашау әле хәләл дә булырга тиеш. Мәсәлән, безнең сахабаларыбыз ничек караганнар хәләл ризыкка. Әбу Бәкр радиллаһу анһу көннәрдән бер көнне сөт китерәләр. Хезмәтчесе. Һәм Әбу Бәкр радиллаһу анһу сорый: "Син бу сөтне каян алдың?" ди. Хезмәтчесе әйтә:
Мин багучылык белән шөгыльләнеп алдым бу сөтне ди. Ягъни хәрам юл белән килгән була инде. Әбу Бәкр радиллаһу анһу инде бу сөтне эчеп өлгергән була. Һәм аннан соң Әбу Бәкр радиллаһу анһу бармагын авызына тыгып, бу сөтне кысып чыгара. Бу ризык миңа хәләл түгел ди. Менә шул дәрәҗәдә хәрам ризыкны үзләренә кертмәскә тырышканнар безнең сахабаларыбыз, шул исәптән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә. Шулай булгачтан ризыкның хәләллеген без һәр вакыт диккать белән тикшереп, инде үзебезгә хәләл ризык кертергә тырышырга кирәк. Ләкин шул ук вакытта тагын бер безнең замананың бер гаибе дип әйтик инде, бирек тә ул мөселманнар арасында чагыла, шундый бер гаибе бар. Ул да булса ризыктан зарлану. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакытта да ризыктан зарланмаган. Әгәр аңа ошамаса, әгәр ризык тәмсез булса, ул аны ашамаган. Бер сүз әйтмәгән, ашамаган гына. Менә шуңа күрә без дә үзебезгә шушы гадәтне алсак иде. Олы кешеләр әйтәләр бит, ризыктан гаиб эзләп утырма диләр. Менә бу сөннәт буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үрнәгеннән килгән әйбер. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, әгәр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тагын бер үрнәген карасак, ул да булса Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алдына куйган ризыкны ашый торган булган. Мәсәлән, әгәр дә ризык тәмле булса, ул аны ашаган. Әгәр ризык әз булса, шулай ук ашаган. Без бит кайчагында тәмле, мул ризыклы табыннарыбыз булса, нәрсә дибез? Эй, бу табын, бу муллык, менә бит сахабаларның ризыклары булмаган, бу бит инде дөрес түгел дип ризасызлыгыбызны белдерәбез. Алдыбызда ризык әз булса, каяле тагын берәр нәрсә юк микән соң тәмле әйбер дип эзли башлыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә куелса шуны ашаган. Менә шуңа күрә тәмле ризыгыбыз бар икән, ашыйк, тәртибен белеп. Кирәкми монда бернинди тәнкыйтьте. Әгәр дә бар икән инде безнең алдыбызда әз генә ризык, ансында ашыйк тәнкыйтьсез бисмиллаһны әйтеп шөкр кылып. Менә шулай иткәндә безнең тәнебезгә дөрес, шифалы, файдалы ризыклар керә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм заманында симез таза кешеләр булмаган. Хәтта Гомар радиллаһу анһу әйтә торган булган, симезлек ул дөньяда авырлык, кабердә сасылык дигән. Менә бу әйбергә ирешер өчен безгә әлбәттә ризыгыбызны тәртип белән дөрес итеп ашарга кирәк. Һәм инде һичшиксез ризык белән безнең тәнебез үсә, җаныбыз туклана. Шуңа күрә дә шушы ризыклар аркылы без үзебезнең рухыбызны да көчәйтә алабыз. Чөнки күбрәк ашаган сайын кеше күбрәк йоклый. Күбрәк йоклаган сайын ул ялкау һәм авыру була. Кеше бары тик хәрәкәтләнгән вакытта гына сәламәт булып кала ала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә шундый матур, яхты, яхшы мисаллар биреп калдырган. Менә шушы аның мисалларында ашап, эчеп, тормышыбызны шулай ук һәрбер өлкәсендә дә алып барсак, җаныбыз да, тәнебез дә сәламәт, үзебез дә инде бәхетле булыр идек. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.